Әгіржі Қызыл Наратлық трассасындағы 47-ші шақырым. Беріде келіп шыққан фәжиға турында қазір менә бу ширемдәге янган izләр, пыяла калдыклары һәм тимер кисәкләре генә сөйлим. 7 май көнне әлеге урында 2 җиңел машина капма-каршы бәрелешеп 4 кеше һәлак була. Шуларның икесе 3 һәм 9 яшьлек балалар. Юл билгеләре юк, асфальтның сыйфаты канәгатьләнерлек түгел, борылышлар күрсәтелмәгән. Трассаның шушы өлешендә генә юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре 6 кагыйдә бозу очрагын ачыклый Ленар Габдрахманов. 100 чакрым аралыкталар 66. Трассаны карап төзекләндереп торырга тиешле оешма авария булгач та урынга килеп юл торышын карауны кирәк дип тапмаган. Моның өчен республика җитәкчелегеннән шелтә дә алды. Это дорога на балансе Главтотранс. Главтотранс юлында 4 кеше үлде, оешма җитәкчелеге үз территориясендә ни булганын да килеп күрми, транспорт министрлыгына тикшерү үткәрергә кирәк. А он даже не удосужился приехать и уточнить, что у него происходит, грубо говоря, дома. Әгіржі районында 793 шақырым юл исәпләнә. Соңгы 5 елда әлеге юлларда һәлакәтләр дә, үлүчеләр саны да кимемәгән. Урындагы җитәкчелек фото һәм видеокамералар санын арттыруны сорый. Районны икегә бүлүче Иж елгасының уң ягында алар җитәрлек, ә менә сул ягында аз диләр. Аварияләрдә нигездә шул тирәдә була икән. В целях повышения безопасности дорожного движения. Юл хәрәкәте иминлеген яхшырту өчен тагын 2 стационар камера куюны, тагын 1 мобиль камера алу мөмкинлеген карауны сорыйбыз. Безопасности дорожного движения. Фото һәм видеокамералар юл транспорт хәрәкәтләре санын киметер иде диләр. Аварияләр киметүнең тагын бер усулы итеп, хәрәкәт агымнарын аеруны атыйлар. Хәрәкәтләрнең яртысына кара каршы бәрелешү сәбәпче. Моннан тыш юл тамгаларын үзгәртүне кирәк дип саныйлар. Алар күренер-күренмәс булган җирләрдә быел 28 хәрәкәт булып, анда 5 кеше үлгән. В этой связи в местах, где обгон запрещен, Шуңа тамга ясаганда термопластик файдаланырга тәкъдим итәбез. Бу яудан аермалы буларак, ул озак карак җитә, яхшырак күренә. Аеруча да куркыныч участокларда, үзәк сызыгында, юл кырыендагы сызыкларында тавышлы эффектлы итәргә кирәк дип саныйбыз. Предложение Ленара Ринатовича по разделительной отметке, по предложению нанести пластиком, давайте посмотрим и обсчитаем. От каждого вложенного рубля в обеспечение безопасного дорожного движения мы должны получать максимальный эффект. Катыш чакта акчаның кадерен белмибез. Акчаның сыйфатын тапмыйбыз. Ула берләр белән эшләргә кирәк. Моннан тыш комиссия рәисе урынбасары самокатлар белән эшне тәртипкә салырга кушты. Кешеләрне автобусларда йөртү буенча аерым очрашырга тәкъдим итте. Җәяүлеләр юлны чыгу урыннарын яктыртуга да игътибар бирү кирәклеген искәртте. Әгерҗе районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.